Тапшыруыбызның беренче сәләме Яңа Мастяк авылына аша. Матур, 49 яшьлек туган көнен бүген хөрмәтле якташыбыз Рафикова Эльмира Гаяз кызы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Фәрит Камилович, улы Рөстәм, кызы Лилия, кияве Илшат, оныклары Диляра һәм Артур котлыйлар. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй, сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер үтә, ылыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге кырган уябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә, зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син. Түзем җанга сыя барысы да. Тигез картлык, балаларның бәхете өмет булып көтә каршыда. Хөрмәтле хатыным, ихластан котлыйм матур туган көнең белән. Мин сине әле кичә генә очраткандай, һаман да шулай ук яратам дип кадерлем. Якыныбыз безнең белә бүген, бәйрәмгә дип аңа килгәнне. Туган көннәрендә кышып алып, иңнәреннән назлап сөйгәнне. Шуңа күрә матур табын корып, чыккан юлга безне карарга. Киләләрме балаларым диеп, тик бер генә күзләп алырга. Киләбез без, сөеклебез сиңа, менә инде ара кыскарды. Сине күрми калу бу бәйрәмдә гадәттәге шәнкәй булмады. Якыныбыз, газиз әниебез, әбекәйебез. Бу зур бәйрәмне гомер буе зур гаилә белән түгәрәк табын артында каршылап киләбез. Әлеге табын артында шушылай гөр килеп, барыбыз да җыела алуыбыз сезнең матур тәрбия аркасында. Синәнкәй гомердә дә тынгы белмәс кеше. Әткәйебез белән безне, балаларыгызны үстереп, олы тормыш юлына чыгардыгыз. Оныкларыгыз өчен сөекле әбекәй һәм бабакай булдыгыз. Бар кылган игелекләрегез өчен олы рәхмәтебезне әйтеп, меңләтә изгелекләр булып әйләнеп кайтсын дип телибез. Саулыктан аерылмыйча, әткәйебез белән тигезлектә бер-берегезне хөрмәтләп, алда да матур итеп яшәгез. Туган көнгә чәчкәләрне тотып, килдек сине тәбрик итәргә. Килә сиңа әнкәй газизыбыз озын гомер генә теләргә. Син яшәсәң, әткәй исән булыр. Җыелырбыз без дә, балалар. Бар оныклар, бар балалар сиңа рәхмәт әйтеп, дуга кылалар. Бәхетләрең синең бөтен булсын. Шатлыкларың артсын көн сайын. Бу тормыштан бары ям, тәм табып, яшәгез сез гүя паркайын. Хөрмәтле Эльмира Гаязовна, якыннарыгыз сезгә дип бүләккә җыр сайладылар. Аны бергәләп тыңлыйк. Бәйрәмегез котлы булсын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм.
күтсен әни қарый құшақлап яранарын шул яранарыға қызығып әй кетіп барғанарын қайтыр юлары ғына күтсен туған йортыма елеткен әтияни